Мен келгенде инде алар ничек дип әйтим, яман сулап беткәннәр. Әни назына сусаганнардыр. Икесе генә торалар. Малай миннән күзен дә алмады. Айваз. Чыгып китә башлагачтым да, апа китмәгез инде, жәлләдем шул баланы. Айваз белән дус яши алар. Авыруы буенча егеткә елына 2 тапкыр хастаханәдә ятарга туры килә. Көн сайын килеп йөри аның янына Венера апасы. Пакет тутырып, ул яраткан тәм-томнар сатып ала. Айваз моңа бик сөенә. Апа, рәхмәт, мин яратканнарын алгансың бит ди. Венера апа образы белән укучы ата күңеле балада бәянында да очраша. Кадерле кешесен язучы җылы хисләр белән телгә ала. Шулай да әсәрдә үзе турында язылган бер кисәк өчен Фарсель абыйны шелтәләп тә ала әле хатыны. Бер вакытны без Фарсельнең әти-әнисенә Коръән укытырга булдык. Көн буе продуктлар ташыдым инде. Холодильникны тутырып куйдым, икенче көнне Коръән укытырга кирәк. Айвазның шундый гадәте бар, ул тәмле тамак бик тәмле ярата иде, нормасын белми иде. Холодильникта безнең әйбер тормады инде. Бу юлы ташыдым да язып куйдым. Айваз буларга тими тора әле. Мин сиңа аларны бирермен, булар Коръән ашына дидем. Шуны Фарсель күргәндә китабына язган. Мин әйтәм, Фарсель, ник шундый нәрсә яздың? Аны бит шулай язмыйлар, кеше нәрсә уйлар. Ашатмый икән бу баланы дип мине гаепләрләр, мин әйтәм. Ник алай яздың? Биде язучылар шулай инде ул ди. Китапны бит матурларга кирәк ди, нәрсә беләндер. Матурлаган минем хурлап. Сезгә ничектер? Шәхсән мин үзем әсәрнең бу юлларында Венера апага карата тискәре мөнәсәбәт сизмәдем. Киресенчә, аның олы йөрәкле булуына сокландым гына. Шушы 8 ел эчендә бер-берсенә шактый якынайып өлгерә алар Айваз белән. Кадерле, үз кешеләргә әйләнәләр. Шуңа да Айвазны югалту ачысын Фарсель абый белән бергә Венера апа да бик авыр кичерә. Шушы кайгыны күтәрешергә әле яры янымда кадерле кешем булды дип еш әйтә торган була Фарсель абый. Бик авыр кичерде. Гомеренең соңына хәтле. Менә ул баланы озатканнан соң да уланы оныта алмады. Жәлләде уланы. Ул бик кеше жәлли торган нечкә күңелле кеше иде. Бакча як тәрәзәгә нәрсәдер шап итеп бәрелде. Сискәнеп киттем. Карасам, бер өлге пыяла шәлпәрәмә килгән. Тирә-юньдә беркем дә күренми. Ничек инде? Оныта алмады. Жәлләде уланы. Ул бик кеше жәлли торган нечкә күңелле кеше иде. Бакча як тәрәзәгә нәрсәдер шап итеп бәрелде. Сискәнеп киттем. Карасам, бер өлге пыяла шәлпәрәмә килгән. Тирә-юньдә беркем дә күренми. Ничек инде? Югыйсә бик каты бәрделәр бит. Ирексездән балкон ишеген ачтым. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк. Балкон идәнендә бик матур бер кош тәгәрәп ята иде. Өчеп килешкә тәрәзәгә шушы кош килеп бәрелгән икән. Нинди кошсың бу? Кошмы, әллә улымның теге дөньядан хәбәре, җанымы? Кошчыкны кулыма алдым. Үзе әле кайнар. Күзләремә бер тутырып карады да, авыртуга түзә алмыйча аякларын селкетеп куйды. Җан бирүе булган икән матур кошчыкның. Икенче көнне мин аны күлмәк кидереп ап-ак кагазга төрдем дә, үзе өчеп килгән бакчага алып чыгып, бер колачлы нарат төбенә җирләдем. Тыныч йокла, кошчыгым, балакаем. Авыр туфрагың җиңел булсын, минем хәбәрчем. Улыма сәламемне ирештер матур кошчыгым. Ирештер. Әтиең бик тә юксына дигән. Хуш. Кайчанда булса бер очрашырбыз әле. Балам. Оныта алмады. Жәлләде уланы. Ул бик кеше жәлли торган нечкә күңелле кеше иде. Бакча як тәрәзәгә нәрсәдер шап итеп бәрелде. Сискәнеп киттем. Карасам, бер өлге пыяла шәлпәрәмә килгән. Тирә-юньдә беркем дә күренми. Ничек инде? Югыйсә бик каты бәрделәр бит. Ирексездән балкон ишеген ачтым. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк. Балкон идәнендә бик матур бер кош тәгәрәп ята иде. Өчеп килешкә тәрәзәгә шушы кош килеп бәрелгән икән.
Нинди кошсың бу? Кошмы, әллә улымның теге дөньядан хәбәре җанымы? Кошчыкны кулыма алдым. Үзе әле кайнар. Күзләремә бер тутырып карады да, авыртуга түзә алмыйча, аякларын селкетеп куйды. Җан бирүе булган икән матур кошчыкның. Икенче көнне мин аны күлмәк кидереп, ап-ак кәгазьгә төрдем дә, үзе өчеп килгән бакчага алып чыгып, бер колачлы нарат төбенә җирләдем. Тыныч йокла, кошчыгым, балакаем. Авыр туфрагың җиңел булсын, минем хәбәрчем. Улыма сәламемне ирештер матур кошчыгым. Ирештер. Әтиең бик тә юксына дигән. Хуш, кайчанда булса бер очрашырбыз әле. Балам,